Бер вакыт акыл иясенә бер хатын-кыз килгән дә, 2 ел элек сез безне ирем белән таныштырган идегез. Хәзер инде минем аның белән яшәргә теләвем юк. Безгә аерылышырга кирәк, дигән. Аерылышырга теләвең сәбәбе дидәсең, аңлат әле, дигән аңа акыл иясе. Башка хатыннарның ирләре өйләренә һәрвакыт вакытында кайта, ә минеке көн дә соңга кала. Шул сәбәпле һәр көн тавыш чыга, дигән. Акыл иясе аптырап, сәбәбе шул гынамы? Акча да алып кайта, бала тәрбияләргә дә булышамы? Үзе сиңа карата мәхәббәтле, хөрмәтле дәме? Әйе, тик минем көн саен соңга калып кайта торган ир белән яшисем килми. Ярый, аерылышасың килгәч, мин сезне аерырмын. Тик минем бер шартым бар. Өеңә кайт та, зур итеп икмәк пешер. Аннан аны миңа алып кил. Тик су, он, йомырка, тоз һәм башка кирәк әйберләреңне өеңнән алма, ә күршеләреңнән кереп сора. Ни өчен икмәк пешерүеңнең һәрберсенә тәфсилләп сөйлә, дигән акыл иясе. Хатын өенә кайткан да эшкә керешкән. Иң беренче эш итеп, күршесенә су сорап кергән. Моның су сорап керүенә күршесе бик аптыраган. Ә теге хатын ни өчен су кирәклеген, нәрсәгә дип ипи пешерергә әзерләнүен бәйнә-бәйнә сөйләп биргән. Эх, син, минем иремнең нинди икәнлеген белмисең әле, дип зарланырга тотынган күршесе. Икенче хатын да, өченчесе дә тормыш иптәшләреннән канәгать булмауларын бәйнә-бәйнә сөйләгәннәр. Ипи пешерергә кирәкле булган ризыкларны җыеп бетергәч, тәмле итеп ипи пешергән дә хатын кабат акыл иясенә киткән. Менә мин синең шартыңны үтәдем. Икмәк белән гаиләңне сыйла. Ләкин минем иремнән аерыласым килми. Ни булды сиңа, кызым? Нигә кире уйладың, дип сораган акыл иясе. Күрше хатыннарын тыңлап-тыңлап тордым да, минем ирем иң яхшысы икән дигән фикергә килдем, дип җавап биргән хатын. Бер адәм гаҗәеп эссе көнне чүл буйлап җәяү атлый икән. Үзе атлый, үзе борын астыннан гына нидер мыгырдана. Бу далада, сахрада, бу чүлдә миннән дә көчсез бичара, хәсрәт кайгыларга баткан кем булыр тагын? Мин шундый мескен дип бөтенләй төшенкелеккә бирелеп елый ук башлаган ди. Шул вакыт ни күрсен? Яныннан сыртына бик зур йөк төялгән, сусаудан теле асылынган, арудан бар тәне йончыккан бер дөя узып бара икән. Ул кешенең бу сүзләрен ишеткән дә, "Эй, акылсыз адәм, ни булды? Бу кадәр хәлеңнән зарланасың. Дөя хәлен белмисең әле син. Минем кебек йөк астында түгелсең бит. Суың да бар, азыгың да, йортың да бар, көтеп торучы гаиләң, балаларың да. Атла әйдә, шушы хәлеңә шөкер ит, дигән.